шақта, шүкке кетсек йөрәк яна, күңелләр туган якта. Йөрәк ямылы апас як, без бергә булган шақта, шүкке кетсек йөрәк яна, күңелләр туган якта. Кеше кайчан матур була? Кеше матур шул чактан, башкаларны чакырганда үзе яккан учакка. Кеше кайчан матур була? Кеше матур шул мәлдә, иң авыр минутларында тормышка гашыйк хәлдә. Кеше кайчан матур була? Кеше матур шул вакыт, иле өчен, халкы өчен яшәгәндә җан атып. Хәерле кич, хөрмәтле райондашлар. Күңелем түрендә тапшыруын башлыйбыз. Көн артыннан көн үтә тора. Инде җәйнең дә 3нче аена аяк атладык. Һәр мизгелгә шатланып, илебез, халкыбыз белән горурланып яшик. Мин Гөлназ Вәлиева, бүгенгенең кадерен белик, киләчәккә елмаеп карыйк дигән теләктә калам. Өлкән буын ихтирамга лаек, безгә маяк тормыш юлыбызда, тыныч картлык, шатлык, ак бәхетләр юлдаш булсын иде барыгызга. Өлкән буынның киңәшләре, фикер тәкъдимнәре безнең өчен зур хәзинә. Ә хәзер экраннар каршына бер төркем өлкәннәрне чакырып калам. Август аенда алар гомер бәйрәмнәрен, күркәм юбилейларын каршылый. Хөрмәтле өлкәннәр, Урта Балтайдан Фәйрүзә Типатова, Мазиковадан Зәкия Вафина, Болын-Балыкчыдан Рыкыя Бикмөхәммәтова, Үтәмештән Фәвзия Кәримова, Әнәледән Талия Гыймадиева, Йомралыдан Мөнирә Кашафетдинова, Каратуннан Лида Андреяш, Әхәт Хәбибуллин, Улыбакырчыдан Шәүкәт Гайнетдинов, Гөлфирә Гатиятуллина, Хәбибулла Шәфигуллин, Ындырчыдан Талия Галиуллина, Карабайдан Галия Бану Гыйззәтуллина, Тәүгелдедән Фарис Гыйззәтуллин, Улыбулгайырдан Юлия Захретдинова, Мырзалардан Халимә Нурмөхәммәтова, Апастан Сания Шагиәхмәтова, Рәмзия Абдуллина, Аю кидергәннән Фуат Бариев, Тутайдан Динә Гайнуллина, Биештән Талип Галимов, Кызылтаудан Розалия Гафарова, Кырмаштан Сария Нигъмәтуллина. Хөрмәтле өлкәннәребез, сез заман авырлыкларына бирешмичә илебез уңышы, язмышы өчен кешегезне кызганмагансыз. Бу дөньяда куйган хезмәтләрегез, кылган игелекләрегез бихисап. Без сезнең киңәшләрегездән тайпылмыйбыз, үрнәк алырга тырышабыз. Олы ихтирамга лаек юбилярлар, сезне гомер бәйрәмнәрегез белән чын күңелдән котлап, иң матур теләкләрне җиткерәбез. Алла рәхмәтебезне белдерәбез. Алга табада сәламәтлектә, дөньяга ян биреп яшәгез. Урыннарыгыз өйнең түрендә, якыннарыгыз һәр чак янәшәдә булсын. Гомер бәйрәмнәрегез белән. Өлкән буын ихтирамга лаек, безгә маяк тормыш юлыбызда. Сәламәтлек, шатлык, ак бәхетләр телибез без бүген барыгызга. Иң изге теләкләр һәм хөрмәт белән Апас муниципаль район башлыгы, район советы башкарма комитетын һәм районның ветераннар советы диелгән әлеге котлау хатында. Ömürler ütə deyib, partayırğa aşıqma. Mangayların sırlansa da yürək qamanı aşkına. Күңелләрең партаймасын, яшақтағыдай булсын. Күзләрең шатлык бәхеткә, йөзләрең нурга тулсын. Күңелләрең партаймасын, яшақтағыдай булсын. Күзләрең шатлык бәхеткә, йөзләрең нурга тулсын. Ашықма син партайырға, яшьлек язын онытып. Мәхәббәтең һәр чак артсын, güzellikкә омтылып. Күңелләрең партаймасын, яшь чактагыдай булсын. Күзләрең шатлык бәхеткә, йөзләрең нурга тулсын. Партайырга ашык мәле, яшьлек дәртең сүнмәсен. Каршылыкларга бирешмә, кайгыларны күрмәсен. Күңелләрең партаймасын, яшь чактагыдай булсын.
Күзләрең шатлык бәхеткә, йөзләрең нурга тулсын. Күңелләрең картаймасын, яшь чактагыдай булсын. Күзләрең шатлык бәхеткә, йөзләрең нурга тулсын. Күңелләрең картаймасын, яшь чактагыдай булсын. Күзләрең шатлык бәхеткә, йөзләрең нурга тулсын. Күңелләрең картаймасын, яшь чактагыдай булсын. Күзләрең шатлык бәхеткә, йөзләрең нурга тулсын. Күзләрең шатлык бәхеткә, йөзләрең нурга тулсын. Күзләрең шатлык бәхеткә, йөзләрең нурга тулсын. Йөзләрең нурга тулсын. Улы кайын улым туган көнең, менә синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп ал чын күңелдән матур теләкләрнең бәйләмен. Ул дагы тәбрикләү хатын укыйм. Елның иң матур, мул, бай аенда, ягъни 6 август көнне улым Идиатуллин Илдар Хатимулла улының улуг бәйрәме, 50 яшьлек күркәм юбилее дип башланып китә ул. Кадерле яраткан улым, сине туган көнең белән котлап, иң изге, матур, якты теләкләрне юллыйбыз. Уй хыялларың киң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Тормышыбызга ям өстәп, авырмыйча, кайгы хәсрәт күрми, алма кебек балаларыңның яратуын тоеп, уңышларына сөенеп, яраткан хатының Айгөл белән тигезлектә, муллыкта, тынычлыкта яшәүегезне телибез. Котлы булсын туган көнең улым, туар таңың булсын бәхетле. Язмыш дигәннәре һич кайчан да күпсенмәсен иде бәхетне. Шатлыкларда үтсен һәрбер көнең, тынычлыкта булсын күңелең. Бәхетле булыгыз гомер-гомергә, рәхмәтле бул һәр килгән көнгә. Матур теләк, җылы сүздән башка табып булмый затлы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Иң изге теләкләр белән сине яратып, әниең Сания, Зөфәр абыең, бу теләкләргә Яршалыда яшәүче җизнең Ирек, апаң Гөлфия һәм балалар да кушыла. Dağlar, Fatih ana
Голос России в шуме дождя, в шелесте трав, в безграничном просторе, в стуке колес, в нежном шепоте моря. Голос России в добрых словах, в песнях друзей и моментах победы. Родины голос в любви без прикрас. Голос России. Каждый из нас. Твой голос. Сила России. Выборы депутатов Государственной Думы. Сильная Родина начинается с тебя. Хватит сомневаться. Заключи контракт в Татарстане на рекордных условиях. Зарабатывай до 8 миллионов рублей в год и получи 3000 льгот. Успей до окончания действия повышенных выплат. Это руки Стаса Корягина и Маши Цветковой. Они думают, что уже скоро смогут ассистировать лучшим врачам страны. И правильно думают, потому что Стас и Маша – выпускники профессионалитета. Мы научим думать своими руками. Работодатели ждут наших выпускников. Выбери колледж на yaprof.rf. Как дела, мам? Будьте внимательны. Мошенник может забрать самое дорогое, что у вас есть. Ваших родных. Мальчишки называют меня слабым. Сын, настоящая сила, она внутри. Она в знаниях, отваге, упорстве, любви, памяти и в нашем единстве. Сила в каждом из нас и в том, что мы делаем вместе. Выборы депутатов Государственной Думы. Твой голос – сила России. Я шеф-повар Александр Курицын. Я готовлю только свежих и качественных продуктов. В работе нередко приходится использовать очень нежные ингредиенты, которые важно правильно хранить и перевозить. Спасают различные приспособления. Например, всем известная упаковка способна защитить даже сырое куриное яйцо при падении со стола. Без такой защиты оно обязательно разобьется. Человеческая жизнь тоже довольно хрупкая штука и постоянно нуждается в защите. Поэтому своего цыпленка я перевожу только в автокресле. Мотор имин тормыш теләп, юбилейың белән котлыйбыз. Шатлык, бәхет, озын гомер белән яшәвеңне генә телибез. Улдагы тәбрикләү хаты Кабат Апаста яшәүче Идиятуллин Илдар Хатимулла улына юллана. 50 яшьлек күркәм юбилее уңайыннан аңа тагын теләкләр килеп иреште. Илдар, син киң күңелле, олы йөрәкле кеше. Гаиләдә хәстәрлекле, горурланырлык әти һәм ир. Армия сафларында хезмәт итеп кайтып, 25 елдан бирле Апас район эксплуатация газ хезмәтендә намус белән эшлисең. Үз һөнәреңне яратып, җаваплылык белән башкарасың. 50 ел синең артта. Ләкин алда әле бик күп еллар бар. Оларны якты позитив дулкында яшәргә язсын, кайгырмаска, борчылмаска, авырмаска, мотор гаиләңне шатландырырга, дуслар һәм туганнар белән гел бергә гомер итәргә. Яхшылык, уңыш һәм бәхет ел саен сезнең нурлы өегезгә керсен һәм озак торсын. Сез бик тә кунакчыл гаилә, мул табыннар белән бәйрәм саен каршы алып торасыз. Һәр вакытта да шулай изге күңелле, ярдәмчел булып кал. Үткән гомер кичкән елга, аны санарга түгел. Шигәгә кар кунган саен язны яңарта күңел. Синең әле алкышларга күмелә торган чагың, настоящий егет булып күренә торган чагың. 80 түгел, 90 түгел, ни бары 50 генә. Күтәрелгән чагың гына гомерең балкышына. Балаларың буй җиткергән, тормыш иптәшең уңган, яннарыңнан да китмиләр. Яратабыз бит диләр.
Син әле солдаттан кайткан егетләр кебек кенә, 50-нең аргы ягында яшәсин көлеп кенә, 50 еллык хәзинәңнең кадерен белеп кенә. Сине хөрмәт итеп, иң изге теләкләр белән Апаста, Азнакай, Казан, Чаллы шәһәрләрендә яшәүче барлык туганнарың. Так, җәмәгать, әйтергә кирәк, бүген бик яхшы кеше туган. Гулая! Яхшы кеше туган бүген уйласам исем китә. Көндә җай табып торасың җир җимертеп яшәргә. Теләкләрнең иң изгесе бөеремнең төреннән. Елда машина яңарту килсен синең көчеңнән. Әлдә ярый тугансың маладис син ичмасам. Яши белеп яшисең бит тагында шулай кылам. Әлдә ярый тугансың маладис син ичмасам. Яши белеп яшисең бит тагында шулай кылам. Yıllar sina üstesиннәр дәрәҗәле исемнәр. Шкафыңда тулып ятсын модный киемнәр. Авылдашлар гына түгел танысын бөтен илең. Диңгез ярында кызарсын бер арт ягың бер битең. Әлдә ярый тугансың маладис син ичмасам. Яши белеп яшисең бит тагында шулай кылам. Әлдә ярый тугансың маладис син ичмасам. Яши белеп яшисең бит тагында шулай кылам. Өздерә бит үзәкләрне, җилкендерә йөрәкләрне. Чакырган кешеләр килсен, сораганда бирсеннәр. Вирус, кредит, ипотека, гел шикләтеп үтсеннәр. Вирус, кредит, ипотека, гел шикләтеп үтсеннәр. Эшеңә дә соңрак барып язсын иртә китәргә. Теләгәнеңне алырлык булсын акчаң кисәңдә. Теләгәнеңне алырлык булсын акчаң кисәңдә. Әлдә ярый тугансың маладис син ичмасам. Яши белеп яшисең бит тагында шулай кылам. Әлдә ярый тугансың маладис син ичмасам. Яши белеп яшисең бит тагында шулай кылам. Әни, сиңа булган безнең хөрмәтебез урын алсын йөрәк түрендә. Шатлык, куанычлар, ак бәхетләр юлдаш булсын гомер-гомергә. Хатлар укуны дәвам итәм. 5 август көнне аю кидергән авылында гомер итүче Зиядинова Гөлфизә Минхәмәт кызының 75 яшьлек күркәм юбилее дип башланып китә. Алдагы безгә килеп ирешкән тәбрикләү хатын. Бар гомерен туган ягына, гаиләсенә багышлаган, бик күп еллар Чирмешән авыл советында сәркәти булып 3 авылга хезмәт иткән. Зиядиновлар гаиләсендә төп йортта барлык туганнарны көләч йөз, шат күңел, тәмле сүз һәм татлы ризыклар пешереп каршы алып озаткан искиткеч олы йөрәкле, мәрхәмәтле әниебез, дәвәниебез, кадерле тормыш иптәшем. Сине чын күңелдән гомер бәйрәмең, юбилеең белән котлыйбыз. Һәр туар таңың шатлык белән атсын, Ходай саулык, сәламәтлектән аермасын, бәрәкәтле озын гомер насыйп итсен, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булсын. Иңнәрендәге шәфкать фәрештәсе бер кайчан да
ташламасын. Әти белә тигезлектә балалар һәм онак-онакчыклар бәхетенә сөенеп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Кадерлебез, тынгысыз җанлы, сабыр, кешелекле, ярдәмчел, кунакчыл бала җанлы, эчкерсез булуың, безнең шатлык борчуларны йөрәгең аша үткәреп, киңәш, табыш, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт. Әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та, аз булыр күгәнкәй синең өчен нинди игелекләр кылсак та. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен, сызламасын аяк-кулларың. Ширне белмә, кайгы-хәсрәт күрмә, япь-яшь булып калсын күңелең. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Алгы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы түгәрәк. Синнән җылы алып, һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Иң изге теләкләр белән әтиебез Насыйх, балаларың, оныкларың, кодагыларың исеменнән апаста яшәүче улың Илһам гаиләсе.
Елмаюлы карашлардан очкыннар чәчигәле. Юк борчуны бар итмичә, моңаймый яшигәле. Пар күгәрченнәр шикелле гыр-гыр-гырләшигәле. Бер-беребезне якын күреп, тату булып яшигәле. Хөрмәтле райондашлар, бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Булганына Аллаһка шөкер дип куаныйк. Елмаеп, көлеп яшик. Бер-беребезгә һәр чак изге матур теләктә калыйк. Алдагы очрашуларга кадәр иминлектә күрешик.